Сіздің ауыл дейдіңіз, сіздің ауылыңыз Башқұртстанда Бишбуляк районы, Дүсен ауылы. Міне сіздің ауылыңыз, кімдер яши сіздің ауылда? Күнбатыш башқұртлар ма, Қазан татарлары ма, Сарманнан келген татарлар ма? Кім яши сіздің ауылда етмек шығыш бойынша? Біз Бишбуляк районының Дүсен ауылы, Қыридағына Ойет ауылы, һәм башқа ауыллар әлбәттә берничә авыл безнең Бишбулякта. Әлбәттә татарлар шулай дип яшәдек. Мин үзем әти белән яшәдем Қонақай дигән башкорт авылында, күршедәге 7 яшь тулгач, әти мине кайтарып куйды Дүсәнгә, чөнки мәктәпкә барырга кирәк. Туган телдә генә укырга инде, туган авылда. Ул вакытта әле мондый теге Көнбатыш Башкортстан дигән сүзләрне, башкорт дигән диалект ишеткән дә булмады. Шуңа күрә бернинди андый шик-шикфа юк. Халык үзе белә ул. Ниндидер теге тарихи әйберләрне өйрәнгән вакытта өйрәнергә була, ләкин архивларда безнең милләтебез ул вакытта язылмаган, чөнки татарның да, бигрәк башкортның милләте әле 20-нче гасырның башында гына формалаша башлаган. Татарларның 19-нчы гасырның ахырында. Шуңа күрә андый шик-шикфа юк. Мин Башкорт университетында укыдым 60-нчы, 70-нче елларда Башкортстанда, Уфада. Анда безнең башкорт бүлеге бар иде, аның татар бүлеге бар иде. Безнең әдәби түгәрәкләр бик парлашып, рәхәтләнеп бөтенебез эшләдек. Шуңа күрә хәзерге ул процесслар безгә татарча әйткәндә не касается. Фатих Карим татар әдәбиятының классика айтныкы, нәрсә генә санасалар да, Дүсән авылы татар авыллары. Ондай бәхәс чыкканда безнең авылда бер Фәрида Бурангулова дигән бер ханым бар. Бу ел шәһәр бәйрәмендә әйткән ул. Мин үзем беләм дигән, безнеңчә инде безнең бик ул Қонақай, ана без килне алып кайтабыз. Аларның бер милләт, безнең үзе без милләт. Шуңа күрә Дүсән халкы турында Яңа гасыр телевидениесендә Казамасы дигән тапшыру чыккач, аны берничә ел рәттән күрсәттеләр. Һәм әле генә Дүсәнгә, Бишбулякка килгән анда Илсия Бәдердинова, Айдар Галимов, Гүзәл Уразова алдарак киләләр. Ягъни Казаннан килгән татар артистлары һәр вакыт шушы безнең Бишбуляк татар авылларына һәм район үзәгендә чыгыш ясап, яхшы гына эшләрен эшләп, заллар тутырып, акча эшләп китәләр инде. Шуңа күрә кешеләр үзләре белә ул. Хәзергә ниндидер булса дискуссия ул безнең якта анда яратмыйлар. Бездә башкортлар белән ара шәп. Минем өлкән абыемның хатыны Таусия җиңги мине үстерде башкорт авылыннан. Безнең дин буе башкортлар, аларның телләре дә, кыяфәтләре дә безгә якынрак та бер яктан. Икенче яктан килен алып кайтабыз башкорт авылыннан. Алар үзләренчә сөйләшә, шуннан соң татарча да өйрәнәләр. Безнекеләр дә кияү булып, килен белеп баралар башкорт авылына, ләкин һәркем аның бер тагы әкәмәте бар. Аерма зур булмагачтан без шул катышканнан менә ике телне дә өйрәнәбез, ике мәдәниятне дә. Мин авылда чакта да, районда чакта да бер сәгатьтә башкача укымадым, ләкин башкача укыйм, сөйлим, язам, хәтта диктантка бардым. Чөнки башка телевизион карыйсың, театрын карыйсың, гәҗитләрне укыйсың, журнал Башкортстан пионеры журналын карыйсың, гәҗитен карыйсың, Агыйдел журналын укыйсың да, ул бит бер телнең ике версиясе генә. Шуңа күрә мин дә капма-каршы. Мин мәсәлән безнең якта, моны безнең Бишбуляк, Ярмәкәй, Туймазы, Федоровка, шушы якларда татар белән башкортны каршы кую юк. Бәлки кимдер Уфадан нәрсәдер мавыгып киләдер. Ничектер бер-беребезне күргәч без шатланабыз да, һәркем үз телендә сөйләшә, үзенекен җырлый, аны кушылып бергә җырлыйбыз. Менә ике мәдәният дигән сүз әйтеп җибәрдегез сез, әйме? Менә сезнең улыгыз Шамил Вәлиев шушы ике мәдәният дигән мәгънәдә әйткәч, без инде бераз гына башкорт та, бераз гына татар да дигән сүз әйтте Шамил, сезнең Уфадагы улыгыз. Интернетта бик зур дискуссия булды. Менә сез моны ничек кабул иттегез? Шамилга сез нәрсә әйттегез? Минемчә Шамил монда ни при чем. Анда Альберт Исмаил һәм башкалар кайбер вакытта мин башкортлыкка күчәм дип әйткәннән соң, Башкортстан кешесе нәрсә әйтсә дә көтеп торар. Һә бу күчәм әле дигән. Инде Шамил әнисе Чакмагыш кешесе буларак үзендә бик яхшы гына таный. Ата-бабалар язсаң, без бөтенебездә сословие ягыннан неләрдә ревизский сказларда башлап язганнар, чөнки ул җирле дигән сүз булган инде ул. Припочинник, килмешәк, яки отчинник, җир хуҗасы, асаба, башкортлы җирле кеше дигән инде ул. Шамил анда әйткән, мин Башкортстанны сөйлим, чөнки мин Башкортстанда туган, мин шушында эшлим. Аңа еш кына бәйләнделәр һәм киләчәктә дә бәйләнерләр кызганычка каршы, синең әтиң Казанда дип.
Син инде Казан агенты дип әйтәләр. Шуңа күрә ул һәр вакытта исбатларга мәҗбүр. Мин Башкортстан кешесе, мин Уфа кешесе һәм аның башкорт мәдәниятенә, башкорт үзаңына каршылыгы юк. Минем дә каршылыгым юк. Менә безнең Бишбүләк районында чуашлар иң күбе, аннан татарлар, аннан башкортлар, 4 башкорт авылы бар. Барысы да мин Бишбүләк дигән бер ниндидер этник төркемдә үземне аңлыйм. Һәм шулай булырга тиеш тә инде ул. Кеше үзенең туган җирен таный, анда яшәгән халыкларның мәдәниятен аңлый. Безнең яктагы чуашлар татарча белә. Мин инде башкортларны да әйтмим инде. Нишләптер кайбер вакытта башкалар безнең авылга килгәч татарча күчеп сөйләшә башлар. Безнең якта шулай. Ләкин башкорт дигәндә мин әйтергә телим һәр вакыт агайны башкортларны да онытмагыз әле. Асын башкортларны. Ураларда. Анда аның кыяфәтләре дә, телләре дә, акцентлары да аерылып тора инде. Әдәби тел шуннан алынган. Зиянчура, Абиялил, Хайбулла, Ушалы һәм башка шушы районнар. Әле Чиләбедә Аргаяш районы бар. Самарда башкорт авыллары бар. Орынбурда башкорт авыллары бар. Башкортстан Республикасы төзелгән Темәстә, Стәретамакта, анда Уфа губерниясе бездә кергәнбез. 3 елдан гына китереп кушканнар. Нишләптер шушы чын башкортларны, таулы, бөркетле башкортларны, озын киле башкортларны күрсәтмиләр дә, алар турында сөйләмиләр дә, аларның телләрен, фольклорын саклау турында да әйтмиләр һәм еш кына үзләре менә шушы татар белән башкортны каршы куючылар урысча сөйләшәләр. Олар бик грамотный сөйләр телевизорда, социологлар, этнологлар сөйләләр, бәхәсләшәләр, карыйм мин шаккатам. Хәзер ничектер мин белгән Башкортстанда андый бәхәсләр юк иде һәм бик өметләнәм. Гади халыкка бу бер үтеп кермәс һәм беркемнең дә милләтен үзгәрү мөмкин түгел, чөнки паспортны алыштырып булмый бит инде ул. Кешеләрне санаганда фальсификация булырга, ансы булырга мөмкин, ләкин ул кемгә нәрсә бирә? Һәр авыл үзенең телен бирә һәм федераль закон бит бар. Федераль закон буенча, закон о языках народов России дигән һәр милләт үзенең телендә, үзенең яшәгән урында яши ала. Җыелыш үткәрә, урам язмаларын яза ала. Һәм әлбәттә гариза биреп инде хәзерге закон буенча мәктәптә укыта ала. Һәм укыта да хәзер Башкортстан татарлары гаризаларын мәктәпкә әйтеп бирәләр дә, балаларын татарча укытабыз диләр. Бәйләнергә кирәкми аларга. Синең милләтең казанып, чөнки милләт һәм мәдәният билгеләнә бүген. Чыгыш буенча, беләбез инде ул Лермонтовта башка милләттән булган, Пушкинда Европадан, Африкадан килгән кеше булган инде ул, Аксаков татар булган дибез инде, Буниннар, Куприннарында үзебезнеке дибез инде, ләкин ул бит инде үткән хәлләр. Анан әйтим әле. Менә мин үзем чыгышым буенча кем дисәм, ДНКны тикшерттем, Америкадан кайтартып тикшереп карадылар да. Беләсезме кем мин? Кемсез? Балтик буеннан күбрәк компонент. Әлбәттә, 150 буынның бүтән компаниялар кергән. Анда чуаш кергәнме, башкорт кергәнме, урыс кергәнме, барса да бардыр, белмим бәлкин. Ләкин иң күбе Балтик дик, ягъни бу поляк яки Литва татарларының компоненты миндә күбрәк булган. ДНК дигәннән ДНК. Ул мәсьәлә буенча бу ген. Без ген буенча билгеләмибез. Ген буенча ул ниндидер кыяфәткә керә, ул ниндидер темпераментка керә, ләкин кеше бары үзе генә белә үзенең милләтен. Һәм мин әлбәттә үземнең тамырларымда, чыгышымда Балтик буе, Литва татарлары безнең бабаларыбызда булганын аңлыйм. Ләкин мин Идел Уралдан, Башкортстан җиреннән, гомумән Идел белән Урал арасында татар белән башкорт дигән бик якын шундый бер супер этнос бар. Мин шушы халыкның, уртак халыкның бер кешесе һәм аерым алганда татар мәдәниятенең вәкиле һәм менә шушыны мин үзем 2 тапкыр югары белем алган. Уфада татар бүлегендә укыган булгач, мин моны беләм. Ләкин гади татар кешеләре, гади башкорт кешеләре, гади урыс кешеләре үзләренең милләтләрен аңлата да, аңлый да алмыйлар һәм кайбер провокаторлар аларны китереп булгатырга, кытыртырга, шикләндерергә мөмкинлек кала. Өйрәтергә кирәк яшьләрне үзенең халыклар тарихына, үзенең тарихына һәм шәҗәрәләрнең ул кеше исемләре генә түгел, шәҗәрәләрдә булырга тиеш гаиләнең тарихы. Маллары күпме булган, җирләр булган, ансы да табылыр. Алардан нинди рухият булган, нинди җырлар җырлаганнар, ничек сөйләшкәннәр алар, нинди гадәтләр булган, ул аерылып тора. Мен авылдашым Фәрида Борангол әйтмешләй, безнең авыл кешеләренең бер гадәт, гореф иде, обычайлары, күрше авылдагылар башка милләтнеке булгач дип әйтелә. Бу бик гади әйберләр, һәм анда бер инде бәхәсле
әйберләр юк шикле мыклы. Бары тик монда татар белән башкортны бер-берсенә каршы куеп, котыртып, талаштырып, шушы республикаларны кысарга теләгән технологларның проекты гына дип саныйм мин моны. Ну менә 200 мең татарны без Башкортстанда кире кайтара алырбыз микән җанисәп вакытында? Алар бер кайда китмәгән. Таһир Ахунҗанов, Башкортстан өлкә комитеты секретаре по идеологии инде ул әйтте, без моны эшләдек инде Башкортстанда башкортларның санын арттырыр өчен шул Ревизский сказкадагы сословие буенча эшләдек, ләкин ул Ахунҗанов булып калды үзен. Шакиров үзе язылган башкорт булып, ул Ахунҗанов дигәч ул татар инде. Ахунҗанов булса ул башкорт булыр. Ул әйткән Шакировка беренче секретарьгә ак башкорт буламыни дигән, ул аны яза, җавап та биргән. Шуңа күрә безнең анда бу мәсьәләдә дә бернинди икеле юк. Ул китмәгән ул. 200 мең саннар үзгәртелгән, ләкин айрым берәр кеше генә булмаса инде, бәлки бардыр бер 3-4 кеше. Беркем дә үзенең милләтен ихлас үзгәртмәгән, бәлки каяндыр Уфадан килеп сораган вакытта илешләр кайберләре, әйе, минем бабаларым башкорт булган дип әйтәр. Син бабаларың кем булгандыр? Минем бабаларым Литва булган, ләкин мин бүген татар. Чөнки бу кешеләр, бабаларым дип әйткән кешеләр, недер ТНБ карыйлар яңа гасырны. Татар артистларын барып карыйлар, телләрен үзгәртмиләр. Ничек үзгәртәсең кешенең теле? Алар телләрен үзгәртергә. Укытучылардан, муллаларда үзгәртәлми кеше. Әтисе, әнисе, бабалары, авылдашларының моң җырлары ничек булган, шулай саклана ул. Анда бернинди экспедициялар кирәкми. Кешеләр үзләре белә, телләрне әлбәттә теге татар теле белән сөйләшүче башка милләт кешеләре дип әйтсәләр, әлбәттә мин бу эшкә ашамыйм. Шуңа күрә Альберт Исмаил да татар булып кала. Әлбәттә инде ул әйбәт, әлбәттә инде. Мин башка зур түрәләрендә әйтәм, чынында мин башкорт. Әнә мин татар түгел, киресенчә башкорт. Яки мин башкорт түгел, киресенчә татар дип әйтәсең. Минемчә ул телләрнең, мәдәниятләрнең якынлыгы милләтләр арасындагы зур ташчыкны куярга рөхсәт итми. Татар белән башкорт аерылса, алар бер концертта куя алмый һәм бер залда җыя алмый. Бергәләп Сабантуйда, бергәләп булмаса, Сабантуйда үткәрә алмый. Шуңа күрә кай вакытта бит башка мәҗлескәләргә утыралар, башка бәйрәмнәргә баралар, аңламаганга. Җырлары ошамый, мәсәлән, башка фәлән милләтнеке инде. Сүзләре аңлашылмый, гырыфлары башка, чыгада китә, утырмый, катнашмый. Инде татар белән башка рәхәтләнеп катнаша. Һәм ни өчен ул безнең яктан менә безнең Дүсәннәр, Аетлар, Сарман районыннан, Минзәлә өязенең шушы төбәгеннән барганнар. 12 авыл, Каркал авылы да анда Айдар Галимов белән Айдар Халим шунда барганнар. Алар барганнар анда. Тугандаш халыклар килгәч, башкортлар үзләренә бирелгән җирләрне рәхәтләнеп сатыпмы, булаймы биргәннәр. Керткәннәр, чөнки алар шәбәеп киткән. Мәдәният килгән алар белән бергә, сәнгать килгән, аларның тормышлары үзгәргән, киленнәр килгән, кияүләр арткан. Шуңа күрә рәхәтләнеп башка милләткә булганчы дип үзебезнекеләр булсын дип биргәннәр. Шуңа күрә шул вакытта кушылу башланган, ләкин кушылсаң да әлбәттә һәр авыл, һәр диалект, һәр милләт, кичкенә милләтләрдә әлбәттә үзенчәлеген сакларга тиеш. Хәзер менә телевизор бар, интернет бар, WhatsApp аша җибәреп бар, һәр халык, һәр авыл, һәр кавым үзенең үзенчәлеген куллана, сакларга техник мөмкинлекләр бар. Менә саклау дидегез, берләштерү дидегез. Шуның өчен Татар конгрессы стратегия да яза башлаган иде. Стратегия качан була, Ренҗеләбез? Сез катнашасызмы бу эштә? Эксперт буларак барып катнашабыз. Әгәр дә әйтсәләр, әйдәгез үзегезнең версиягезне бирегез дисәләр, бер 3-4 битлекне мин 3-4 көндә әзерләп бирәм. Һәм кайбер тезисларын мин проектка мәгълүматлар буенча бирдем дә. Ягъни ул ансы да зур катлаулы сәяси эштер инде ул. Минемчә стратегия дип зурдан кычкырып кабул итәргә кирәкмидер ул аны. Яки кемнәргәдер шабытмыйм ул андый бер кычкырып, минемчә аны кычкырып әйтергә кирәкми, ләкин төп стратегияның безнең ул һәркемгә билгеле бит инде. Милләт булып сакланып, тугандашлар белән, кардашлар белән, милләттәшләр белән туган телебездә сөйләшик. Мәдәниятебезне бер-беребезгә күрсәтик һәм милли үзәң тәрбиялик. Моның өчен без дәүләт системасында, муниципаль берәмлекләрендә көйлик һәм башка милләтләр белән әйбәт итеп яшик
һәм үзебез яшәгән республикада, үзебез яшәгән дәүләттә шушы дәүләтнең кануннарын үтәп, әле мөмкинлекләр булган республикабызны саклыйк. Менә ул стратегия. Тагын инде үзгәреш булырга мөмкин ул. Һәм миңа бу бик кызык. Тагы әйтсеннәр, истәмә нинди булса, аларда булар бәлки, булар детальләр. Һәм әлбәттә бу стратегия проектларын мин төрле варианттан укыдым, ләкин анда әле моңа кадәр булмады. Демография, үрчү, кем каян, күпме халык, не ул безнең татар милләте сан ягыннан кими башлады. Не ул башка халыклар белән бергә теге шуша тирәсендә мавыгып китеп, шәһәргә күчеп, шәһәр модасы буенча телдән ваз кичә башлады. Менә бу миграция һәм демография һәм син татар икәнсең, 4-5 бала үстердә инде. Һәм теләгән кеше татар яшәгән төбәккә күчеп яши ала. Татарлыгың көчле икән, күп икән, үзенең авылында, шәһәрендә әз икән татарлар бар шунда. Татарстанга, Башкортстанга бар да яшә шунда һәм берләшеп, һәм сез бергә булгач, аның культурасы булган, театр академиясе булган кеше, бик чын, бик татарлар Татарстанга агып килә. 90-нчы елларда ел сайын 70 мең кеше килә иде. Инеш поселогына барып йөргән идек бер кашыклар. Андый авыл булып та яши башладылар. Кайберәүләр үзләре яшәгән урында укмашып яшәвен дәвам итәләр. Мәсәлән, Чувашиядә, Башкортстанның кайбер җирләрендә. Кайберәүләр анда үзләрен, әгәр дә татарлыгы булса, икенең берсе яки син анда сеңеп онытасың үзеңнең милләтеңне, горефеңне һәм әхлагыңны, яки үзеңнекеләрне эзләп табып алар белән барга кушыласың. Ул бары тик синең генә теләгең. Ә сиңа ярдәм кирәк булса, син инде тиешле җирләргә барасың, ярдәм сорыйсың, үзеңнең кардәшләрдән дә сорыйсың, дәүләт структурасына тәкъдим итәсең һәм үзеңнең акылыңны, хезмәткә сәләтлегеңне, тырышлыгыңны күрсәтсәң, андый кешеләр һәр кайда кирәк. Ә бигрәк тә татарлар. Ясында кичектә көчле диләрме, шуңа күрә бергә җыелган милләттәшләр алар һәр вакыт бөтен милләтләрдә бергә укмашса, армиягә баргач та, авылга килсә дә, шәһәрнең мәхәлләсендә булса да, алай күңеллерәк. Шуңа күрә менә бу әйберне санаганыбыз бармы безнең? Кем каян күчкән теләге буенча, кая мөрәҗәгать иткән? Нинди ярдәм кирәк һәм ярдәм итәргә кирәкме, юкмы? 52-53% Татарстанда дип саныйбыз, бу әз түгел. Шуңа күрә мин бик аңлыйм башкорт милләтенең Башкортстандагы санының теге 25, 23, 28 дип булуы борчыганын. 1998 елдан бирле Татарстанда татарлар саны 52-55% дип санала. Ләкин авылда яшәгән татарларның тууы да күбрәк, һәм читтән килүчеләр дә бар. Кем белә инде аның? Бәлки күбрәктер дә, ләкин маңкыртлар хисабына кемнәрдер кимеп тә бара. Шуңа күрә мин санның киметелеп санауына борчылмыйм, чөнки чын сан тагы да кимрәк булырга мөмкин, чөнки безнең шәһәргә килеп динен, телен югалткан һәм милләтеннән ваз кичкән һәм катнаш гаиләдә милләтне югалткан хисабына кими.